Җомга кичләре мүбәрәк булсын һәм эфирыбызны алга таба сезнең котлау хатларыгыздан силгән җырлы бүләк тапшыруы белән дәвам итәбез. Килгән котлау хатларын ияләренә җиткерәбез. Зәңгәр экраннар каршына Сатыш авылында гомер итүче Миннебаева Хәлимә апа Ибраһим кызын дәшәбез. Сатыш авылында гомер кичерүче әниебез Миннебаева Хәлимә Ибраһим кызын 95 яшьлек олы юбилей белән котлыйбыз дип башлана юбилярның балалары юллаган тәбрикләү хаты. Безнең әниебез байлар сабасында туып үсә. Аның бала чагы бик авыр чорларга туры килә. Кечкенәдән хезмәттә чыныгып үскән әниебез 1955 елда Сатыш авылына килен булып төшә. Әтиебез белән 51 ел матур, тигез гомер юлы узалар. 3 малай тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына чыгаралар. Ни кызганыч, әтиебез генә иртәрәк вафат булды. Бүгенге көндә әниебез оныгыныкчыклар сөеп, безнең янәшәдә гомер итә. Кадерле әниебез, сине туган көнең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Сәламәтлек, күңел тынычлыгы телибез. Ходай биргән гомереңне кайгы хәсрәт күрмичә, үз аякларыңда йөреп, хәсрәтсез яшәргә насыйп булсын. Без балаларыңның, онык-оныкчыкларыңның бәхетенә куанып, кадерле әни, яраткан әби булып, һәр мизгелдән тәм табып, безнең күңел җылыбызны тоеп яшәргә язсын. Безгә биргән яхшы тәрбияң, хәер-фатихаң, төпле киңәшләрең өчен мең рәхмәт сиңа, әниебез. Безне назлап үстергән кулларың бер кайчанда сызламасын. Без балаларыңның игелегенә куанып, гомер кичер, кадерле әниебез. Җир шарына аваз салган көннән бала өчен иң кадерле. Син ул әни, ничек итеп кайтарырга сиңа кадерне? Еллар үткән саен гомер үтә, риза булыйк картлык килгәнгә. Без Худайга шундый рәхмәтлебез, сиңа озын гомер биргәнгә. Сиңа атап сәламәтлек сорыйк, яшик әле шулай бергәләп. Мәшәкатьләрне дә шатлык итеп, еллар чакларда да көлгәләп. Күңелләргә моңсу булып калса, бушатабыз сиңа йөрәкне. Бүген синең әни туган көнең, кабул итче безнең теләкне. Авырмыйча яшә шатлык белән, бала хәсрәтләре язмасын. Озак бергә яшик әле, үкенерлек булып калмасын. Син булганда без һаманда бала, зур булса да инде яшебез. Без балалар, онык-оныкчыклар, синең җылың тоеп яшибез. Бәйрәмең белән котлап, улларың, киленнәрең, онык-оныкчыкларың диелде котлау хатында. Хөрмәтле Миннебаева Хәлимә апа Ибраһим кызы, сезне чын күңелдән 95 яшьлек олуг юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Алдагы көннәрдә дә саулыкта, сәламәтлектә, иң кадерле кешеләрегезнең газиз, сөекле, сада кешесе булып яшәвегезне телибез. Yürekliğimizni yaşarga turmuş kaderini bilip Kilgen ağırlıklarını da Üngere bildin külüp Şeştediğin nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı için Enkeysin adın rağmen Şeştediğin nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı için Enkeysin adın rağmen Yaşadın gel bizning için Uylarını da gel bala Senin kedek merhametli Olsa iyiydi her ana Şeştenige nasip asanda Yuğala bütün hasret Barısı için Enkeysin adın rağmen Әнкәйләргезне искә төшереп утырыгыз. Бәлки кайткач шалтыратырсыз, күчтегә җибәрсәгез дә артык булмас. Һәр вакытта янәшәдә яшәсәң иде шулай. Озын гомер бирсә иде бүләккә сиңа Ходай. Şeştenigin nasip asanda Yuğala bütün hasret
barısı işin Enkeytima min rahmet Şeştenige nasipa sende Yuğala bütün hasret barısı işin Enkeytima min rahmet barısı işin Enkeytima min rahmet Endi alдағы xatыбыз Ылы Шуңар якларына юлланыр. Ылы Шуңар авылында яшәүче әниебез Якупова Сайма Габделбәр кызын 90 яшьлек юбилее белән котлыйбыз дип язылган котлауда. Безнең әниебез Кукмара районы Ядигәр авылында туып үсә. Ылы Шуңар авылы егете әтиебез Габделбәргә тормышка чыга. 3 бала үстерәләр. Лаеклы ялга чыкканча колхозда эшләгән әниебез бүгенге көндә тыныч кына матур итеп гомер итә дип язалар сезнең турыда балаларыгыз. Инде матур теләкләрне дә кабул итегез. Кадерле әниебез, ихлас күңелдән сине туган көнең олы юбилеең белән тәбриклибез. Син безнең өчен кояш, яшәргә дәрт өстәүче, олы җанлы изге кешебез. Әни, Ходай сиңа иң кадерлесе тән сәламәтлеге, күңел тынычлыгы, иман байлыгы, хәүф-хәтәрсез имин көннәр насыйп итсен. Балаларыңның игелеген күреп, онык-онык чыклар сөеп, безне сөендереп яшәвеңне телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен. Ходай биргән гомереңне сәламәтлек, тынычлык белән яшәргә язсын. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Туган өебезнең бусагасыннан бер кайчан да бәхетсезлек атламасын. Безгә биргән яхшы тәрбияң, хәер фатихаң, төпле киңәшләрең өчен мең рәхмәт сиңа, әниебез. Кадерлебез безнең. Әни диеп әйтер кешең булу. Нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Уйлам әле әни картаям дип, шат көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең. Урыннарың булсын гел түрдә. Күпме гомер үткән сырлар салып, ә күңелләр һаман яшь әле. Һаман шулай безгә терәк булып, 100 яшькәчә әни яшә әле. Маңгаеңа төшкән аксыл чәчләр сөйкемлелек бирә йөзеңә. Барысы өчен рәхмәт сиңа, әнкәй. Исәнлегең белән 100 яшә. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтлебез сиңа гомергә. Без телибез сиңа бәхет, әнкәй. Һәр вакытта бул үз көчеңдә. Сине шулай исән имин күрү, бәхет бит ул безнең өчендә. Юбилеең белән котлап, кызларың Фәймә белән Наилә, кияүең Рафил, 5 оныгың, 6 оныкчыгың дигелгән иде бу котлау хатында. Ылы Шуңар авылында яшәүче хөрмәтле юбиляр Якупова Сайма Габделбәр кызы. 90 яшьлек олуг юбилеегыз мөбарәк булсын. Аллаһы Тәгалә сезгә хәерле, имин, бәрәкәтле гомерләр бирсен. Сәламәт булыгыз, балаларыгызның, онык-оныкчыкларыгызның игелекләрен күрегез. Сынıdır indi, Barışılasınıdır indi sin, Uvanasınıdır indi. Bezdiyip şatlandın da sin, Bezdiyip sağışlandın, Bütün gümrüğüne eni, Sin bizge bağışladın. Bezdiyip şatlandın da sin, Bezdiyip sağışlandın, Bütün gümrüğüne eni, Sin bizge bağışladın. İkiyesinedir indi sin, İyi anasındır indi. Tünlerinde bizne uylar,
tilese. Bizge sizdirmişegene yılap olasın indi. Gitken sayın bizge bəxit yurap olasın indi. Az indi o senizina rahmetlere yitügene. Sin bitene bizning işin birgine birovgene. Bezip şatlandım anasin, bezip sağışlandım. Öttün ömrüngeni, sin bizge bağışladın. Az indi o senizima, rahmetlere yitügene. Sin bitene bizning işin birgine birovgene. Sin bitene bizning işin birgine birovgene. Sin bitene bizning işin birgine birovgene. Җырлы бүләк тапшыруы шушының белән ахырына якынлашты. Барлык тамашачыларыбыз кемнәрендә туган көннәрен билгеләп үтә, сезне бәйрәмнәрегез белән котлыйбыз, бәхетле һәм сау-сәламәт булыгыз дибез. Алдагы көннәрдә дә котлау хатларын Саба дулкыннары телевидениесына юлларга онытмагыз, бәйрәмнәрне бергәләп үткәрик. Алда якынлашып килүче ураза бәйрәме белән барыгызны да тәбрик итәбез. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз.